Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гына без аяк баскан ел, белгәнебезчә, республикабызда фәнни-технологик үсеш елы буларак игълан ителде. Истә тотып моны, мин шушы арада узган юлларда фән кешесе яннарыннан урап үтелде. Гадиләр тирәсеннән түгел. Әлегә тикле күпләргә таныш булмаган тимер сыерларны уйлап тапкан. Акыллы фәннәр иясе яннарыннан. Дәвамы исә бу очрашуның матур гына кызыклы әңгәмәләр тотып, истәлек хатирәләр тулы үткәннәргә ипле генә итеп башкайларны биреп, һәм киләчәккә үзе белән зур-зур планнар корып та барды. Нәтиҗә буларак, тамашачы матур гына бер телевизион хикәя күрә алды. Алачак дөресрәк. Таныш булыгыз. Бүгенге тапшыру герое Нияз Зайнулла улы Хисмәтов. Кайчандыр Гапкади авыл егете буларак дөньяга туган, бу җитеп белем алып, авыл хуҗалыгы өлкәсендә уңышлы гына эшләп, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исеменә инде күптән лаек булган кеше. Күп төрле ачышлар ясап, бүгенге көнгә техник фәннәр докторы һәм Россия Федерациясенең мактаулы машина төзүчесе, профессор дәрәҗәсенә ирешкән шәхес дип тә табылган. Моңа өстәп 2007 елдан Халыкара информатизация академиясе академигы, еллар исәпләүенең 2016 елдан бирле Халыкара инженерлар берләшмәсе ассоциациясе президенты булып та тора, хайран үзенчәлекле талант иясе. Безнең бүгенге героебыз. Хәер, без таныштырырга теләгән Казанда барлыкка килгән тимер сыерларны да, аны уйлап табучы һәм уңайлы итеп җайлап кына эшкә җигүче әфәнде дә егылып китеп аптырашта калдырмаслар бүген һичкемне дип уйлыйм. Чөнки Татарстан белгәнебезчә, Россия күләмендә бу өлкәдә авыл хуҗалыгы белән бәйлесендә диюм, башка төрледән төрле фәнни дөньяда да һәр чак алдынгылар рәтендә. Һәммә шулай да кызык бит дуслар. Аклык паралы булган күбесенчә авылларда дөнья күрүче һәммә безгә таныш сыерларны алыштырырга ният кылып уйланылган, Кытайларга барып торгызылган әлеге тимер сыер биопроцессор буларак Казандагы янәшәбездәгене дөнья күргән икән бит. Лабаса. Моннан әле нибары берничә ел элек. Бүгенге көнгә Россия патентына һәм махсус җитди халыкара теркәүгә дә ия булган әлеге тимер җайланманы уйлап табучы, фәнни өлкәдәге матур бер ачыш булган әлеге биопроцессордан кала, башка күп санлы җирдәге җитди мәсьәләләр белән кызыксынучы, зурдан-зур планнар корып яшәүче фән һәм хезмәт иясе, күптән түгел 70 яшьлек юбилеен билгеләп үткән мөхтәрәм милләттәшебез хакында бүген төпле сүзебез. Хезмәттәге һәм тормыштагы уңышлары аның, ныклап карасаң, барлап санасаң, таң калырлык. Урны белән рәхәтләнеп мактанырлык һәм чын күңелдән горурланырлык та, дуслар. Мин аны, австралийский лауреат Нобелевской премии генетиклар, эшләрен карадым. Япон лауреат Нобелевской премияның окно питания деген изучать итеп, итальянсларның нинди мәддәләр табып, бу иммунный система кешенең күтәрергә генетик цепне саклап калырга икәнлеген укып, бөтенесен бергә кушып, биоперерабатывающий тезеп була икән машина дип. Кызыклы шәхес хакындагы мавыктыргыс телевизион хикәяне бергәләшеп укуны дәвам итәбез. Тапшырабыз герой дөньяга килгән гаилә Чүпрәленең татар бизнес авылында гомер кичергән Хисмәтовлар һәр чагында җитлеккән тормышта яшиләр. Әтисе тапшыру геройның төп эше буенча бик тә уңган һәм тырыш уен көлкене үз иткән, җыр телледә шул ук вакытта тракторчы компаньон. Моңа өстәп, калай түбә ябу, мич чыгару кебек сирәк һөнәрләр иясе дә була әле.
Ne bu tügerek peşinde bu benim etinin kulları bilen sizgen eğer sağınam hem bana şimdi pisler çıkarıp eti bizni aşatıp, eşitip, tuttuk her vakitte de bütün eğberimiz, kiyimimiz, ukurga akşamız varsa da burada şu etinin altın kulda buluğu. Әнisi ise героебызның менә дигән пеше кеше, уңган бакчачы һәм остагына хуҗабикә дә була. Әнә шулай тырышлар һәм булдыклылар гаиләсендә туып үсә безнең герой. Тылсымлы телевидение һәм мөгъҗизалар бүләк итәргә сәләтле экраннарны эшкә җигеп, лаеклы героебызны тамашачылар белән бергәләп, моннан 20 ел элек булганнар, матур үткәннәр, ямьле истәлек хатирәләр иленә озатабыз безгә. Һәм һич көтелмәгән адым ясыйбыз бүген. Героебызга әнисенең тәмле шәйләрен тәкъдим итәбез. Иң әүвәл. Әнинең кулыннан чәй дә тәмле була бит аның. Моны нигә авылга кайтып кергән вакытта ишектән керә дә ул. Әнинең шурпасының ише ди урамга калган бит ди. Шундый шатланып, нитеп, мин каршысыга алмасам кирми ул. Тырыш һәм максатчан. Тәвәккәл ут кебек җитез һәм уңган кеше диләр героебыз хакында берәүләр. Яшәүгә мен беренче карашка гади генә, ләкин шул ук вакытта мөгъҗизалы күренешләрдә таба. Киләчәк буыннарга бөек кешеләр калдырып, матур эзләр салып атлый ул тормыш юлыннан дип өстиләр икенчеләре. Бүгенге көндә бик зур уңышларга ирешкән, зур үрләр яулаган дәрәҗәле җитәкче ул дип кушылалар өченчеләре. Niyaz, akıllı, kuygan maksatına erişici, tüple bilim alırga tilevçi, okuçu bulur. Bir kaçanda yalgan ne almadı, başkalarga buluşurga tiledi. Hürmetlimiz Niyaz Aynoloviç. Ben bir sizin bilen uğurlanan kişi. Ben senin evinde de bulganım var. Ailende de bulganım var. Balaların bilen de ben tanışayım. Şuna göre ben sizi bir hürmet etem. Siz bütün eybirge, bütün uğuşlarınızı bilip, akıl bile işlediniz. Turmuş ol, dostlar, zor hizmet hem akıl talep iter. Büyük işler, motor izler kaldırıga tırışam. Әйе, әнә шундый төрле ул безнең бүгенге тапшыру герое. Бер караганда җитди, кырыс, коры, кискен хылыклы, үтә дә таләпчән итеп күрәсең. Икенче караганда ул бөтен йөрәген, җанын ачып бирер дәрәҗәдә гади, ачык, якты, ихлас, киң күңелле дип бик тә туры китереп, мәгънәсен төгәл ачып, ялкынлы һәм ягымлы да күп чагында сүзләрне еш һәм урынлы гына, җайлап кына сайлап язып чыккан юбилар хакында әле күптән түгел дөнья күргән китап авторы. Ничек кенә булмасын, бүгенге ялкынлы героебызның һәр чак үз кыйбласы, әйтер сүзе, үз сайлауы бар. Һәм буларның барсында тормышка ашырыр өчен кирәк дәрәҗәдәге үҗәтлеге, тырышлыгы һәм ихтыяр кеше бар. Моңа өстәпәле, игелекле эчке дөньясы һәм батырларча безгә инде күренгәннәр рәтеннән көч-куәте, кодрәте дә бар. Җитәрлек аның. Соңгыларына килгәндә тапшырыбыз герое гомере буе спортны үз итүен ассызлыклап үтәсе килә. Хәзер сезнең игътибарыгызга тәкъдим ителгән фотоматериал, видео язмалар моның ачыктан-ачык дәлилләре. Спортка карата булган мөхәббәтле, хөрмәтле мөнәсәбәт героебызда инде балачак, мәктәп елларыннан ук яшәп килә. Физкультура дәресендә рәхәтләнә идек инде. Ул минем өчен гомремә хобби булып калды. Бер вакыт 7нче сыйныфта укыганда, хәтта 8нчеләрендә узып китеп, 1нче улында килдем. Нияз әфәнди инде күптәнге 1977 елдан ук спорт мастеры. Узган 2023 елда ул ирекле көрәш буенча үз яшьтәшләре, ветеран көрәшчеләр арасында Россия чемпионы булуын исбатлый ала. Монголияда уздырылган чараларда катнашып, көнчыгыш чемпионы исемендә яуларга өлгерә 70 яше тулганчы. Чын батыр булган җиңүче егет ул. Әфәрин диясе генә кала бирде.
сокланып үзе белән һәм горурланып та героебызның кар яклап, бу өлкәдә дә ирешкән уңышларына. Эфирдан Яс Исмәтовның җиңү хисләрен Татарстан флагын алып кулларына, чын күңелдән шатланып мәйданнарда татарча бигәнен чагылдырган илһамлы дәртле кадрлар. Буларында тик тормас спортчы герой инде 70 яшьлек юбилеенда егетләрчә бии сәхнә тота. Аралашулар барышында ачыкланганча һәм монысы аеруча куандыра, геройбыз спортка күпләр кебек көч алу, кыюлык, дәрт булдыру һәм сәламәтлек чыганагы буларак кына карамый. Спорт минем өчен ул күңелле яшәү рәвеше. Актив кешеләр белән танышу чарасы да дип ассызлыклады ул кабат-кабат әңгәмә барышында. Геройбыз сайлаган яшәү рәвешенең сәламәтлеккә турыдан-туры йогынты ясавы, уңыш һәм җиңүләргә озата бару белән бәйле аңа гына таныш серләре дә бар икән. Аларның кайберләре белән тапшыру герое безнең белән дә уртаклашты. Спорт өлкәсендәге ярышлар алдыннан атна дәвамында үсемлек сөте белән генә тупланганда организм чистарына, майлар, ризык калдыклары яна. Сөттәге барлык файдалы әйберләр турыдан-туры канга керә. Бөтен организм файдалы матдәләр белән туендырыла, иммунитет ныгытша дип сөйләде безгә Нияз Хисмәтов. Минем бу растительное молочко дигән инде безнең үстергән ярлыклардан аларны үрчетеп, үретеп ясалган экстракт зерна бик зур сыйфатлы һәм бик кирәк әйберләр. Һәм тагы бер файдалы киңәш кагыйдә героебыздан. Ашауда тәнәфесләр ясау хакында да сүз тотты ул әңгәмә барышында. Туклану тәрәзәсе окно питания исемасында яшәп килүче әлеге ачышны кайчандыр япон галиме Ясунори Асуми ясаган. Һәм моның өчен ул хәтта Нобель премиясына да лаек булган икән заманында. Хәзер инде сез дә белеп торыгыз, тамашачы дусларым. Ашауда мондый тәнәфесләр ясыйсыз икән, организм беренчедән үзенә кирәкле матдәләрне үзләштерә. Икенчедән мускуллар, эчәклек һәм башка органнар ял итә бу очракта. Һәм иң мөһиме, кеше организмына һәр чак кирәк булган өстәмә энергия барлыкка килә бу очракта. Тормыш иткәндә героебызга илебез мәнфәгатьләреннән чыгып, тәҗрибә туплау, һөнәри мөнәсәбәтләр килеп булдыру максатларына таянып, чит илләрдә дә хайран еш булырга туры килә. Белоруссия, Венгрия, Алман иле Германия, Кытай, саны китсәң, җир шарының ким дигәндә чиреген искә алу кирәк булыр иде монда. Хәзергә Кытай иле үзе килгән кебек яныбызга. Игътибарыгызга юбилей кичәсеннән җыр биюле һәм үзенчәлекле моңлы да бер күренеш дуслар. Татарстанны да аркылыга буйга гизә. Тапты үзебездәге юлларны, басуларны, кырларны героебыз. Күп кенә район шәһәрләрдә була килә, гомере буе диярлек җир өлкәсендә хезмәт куйган һәм андагы техника белән эш итүче уңган һәм булдыклы тапшыру герое. Әмнә беренче балачак яңа героебызның җирне калдырып торып, хәрби очучы һөнәрен үзләштерү белән бәйле булган икән. Бары тик табибларның йөрәгендә шау бар дигән кискен сүзләре җиттирәк, кырысрак итеп җиткерелгән, куелган диагнозы шәл-пәрәмә китергән. Ниязның шул ук йөрәк төрләрендә дөрләп янган хыялый теләген. Хәзер кем белә бит? Ул чакларда башкачарак бурылса, язмыш юллары, уйлабрак сайласалар табиблар сүзләрен, бәлкем безнең алда бүген тимер кышларда күкләрне гизүче канатлы егет булыр иде. Әмма безнең герой төшенкелеккә бирелеп, бирешеп торышлар рәтеннән түгел. Күкләрне түгел, безгә күпкә якын нык хезмәт һәм тир түгүне таләп иткән җирләрне яулый. Уңышларны урып кына ала. Гомере буе җирдәге эшләре алга бараны. Шөкер Алла. Табибларга әйтәсе килгәнем шул.
шаусыз тыптын йөрәкме инде ул? Нинди йөрәк инде ул? Гөрләп эшләп, дәртле итеп тибеп тормаса. Нәкъ менә безнең геройныкы сымак, һәр вакыт алга, игелекле юлга, биек җиңүләргә инде тартып һәм ярату мөхәббәткә дәртләндереп тормаса. Инде кабат күкләргә әйләнеп кайтсак, йолдыз булу, балкып тору һәрчак геройыбызның бар башкарылган эшләрендә чагылыш таба диярсең. Ул Нияз Хисмәтовкә күкләрдән иңдерелгән бер насыйбы диярсең. Әнә күрегез, әле хәзердә авылдагы туган нигезе кыегында Ниязның 10 яшьлек чагында ул үз куллары белән зубил ярдәмендә кисеп ясаган йолдызлы ракетасы җемелдәп утыра. Кызык, әллә инде биек йолдызларга омтылыш очышлар нәкъ менә шуңардан башланган микән? Тормыш юлларында хыялы геройыбызны. Алга китсәк, күзәтүләребездә анда тагы бер йолдызы көтеп, ерактан янып, үзенә тартып, чакырып тора геройыбызны. Беләсезме нәрсә? Махсус диярсең, хезмәт юлын ул Казаннарда югары уку йортын тәмамлауга, ә бу күптәнге 1968 елда була, нәкъ менә Йолдыз исемендәге колхозда гап-гади комбайнда эшләп башлап җибәрә. Соңракта белгәнебезчә, йолдызлы балкышларның башкаларын күп тапкырлар күреп тоярга насыйбы була. Үзе дә йолдызлы геройыбызга. Киң кырлы һәм уңышлы эш итүче шәхес буларак, якты янган йолдызларның төрлеләре очрый аңарга. Яшәешнең күп өлкәсендә бик кеш бәхет елмая үзенә. Тырыш һәм булдыклы, уңган һәм тәвәккәл кешегә. Күкләрдән куәт алып, җирләрдән нык басып торучы, зур эшләр кылучы күркәм татар улына. Һәм тагы бер йолдызлы күзәтү дуслар. Тапшыры герой институтның соңгы курсларында укыганда инде үз-үзен тәэмин итәрлек акчасын да эшләү ысулларын яулый, чараларын күрә. Һәм Мәскәүләргә тикле барып, үз-үзен киендерү мөмкинлегендә таба. Матур киенүне дә тәэмин итә ала үзенә. Замана йолдызларыннан һич кенә калышмый. Бу өлкәдә дә кыскасы. Соңгы курсларда укыганда кесәгә байтак кына сумма акча керә башлады. Сабашташым Фәнил белән ярыша-ярыша эшлибез һәм мотор киенергә тырышабыз. Икебезгә бер кызыл галстук киң, ак носкилар, ялтырап торган ботинкалар, яңа кремпелен костюм бүрке алып җибәрдек. Мәскәүгә барып без аны алып кайттык. 1000 тәңкә акча һәрберебезнең кесәбездә сыголышка киенеп җибәрдек без андан. Безне институтта костюмчиклар дип йөрттеләр. Киң кырлы, бай эшке дөньялы, үзе дә игелекле кеше хакында сөйләгәндә нинди генә кагыйдәләр булдырма, бар да җиңел үтелә, узыла кебек тоела. Менә бу юлысы да бүгенге геройыбызга олуг юбилей уңаеннан 70 төрле соравын да шаяра-шаяра юлладык без. Цифр саннар белән дә рәхәтләнеп уйнадык. Бу юлысы 7дән башлап берлесенә тикле. Игътибарыгызны киметмәвегез сорала. Тамашачы. Тәк, күптән түгел 70-не тутырган геройыбызның 6 баласы бар бүгенге көнгә. Аларның 5-се егетләр һәм бер гүзәл бу җиткән кыз. Нияз Хисмәтов, кстати, үзе дә 5 балалы зур гаиләдә туып үсә. Игелекле кеше буларак, гомере буе туганнарның һәммәсенә ярдәм итеп, зур хөрмәт күрсәтеп яши ул. Цифр саннарга таянып хикәя сөйләүне дәвам итсәк килешкәнчә, инде 5тән 4кә күчеп, геройыбызны 4 оныгы бәхетле баба итәргә дә өлгергәннәр инде. Бу хакта да әйтеп үтү урынлы булыр. Үз 4-се булган 2024 елда дөнья күргән һәм тулысы белән лаеклы өвләргә багышланган бүгенге мавыктыргыч телевизион тапшыруда. Эшлеләргә килгәндә монда эшләр бөтенләй кызыктыра. Игътибар тамашачы. Һәм тагы 2 тапкыр игътибар кирәк бирде. Нияз әфәнде үзе дә, аның әтисе һәм ул да кышның уртасында. Бер үк көнне 3 гыйнварда дөньяга килгәннәр булып чыга. Туу турындагы кенәгәләргә күз атсак, көчле һәм чиста,
Пак күңелле кешеләр тумасынмы соң? Табигатьнең ак карларга күмелгән, җитез җилле бураннарга бизәлгән, аппак шәлем бөркәнгән үзенчә бер сихри бу матур мәлләрдә. Таганың 3 җан дусты: Ринат, Фәнил һәм Александр исемнәренә ия кешеләр. Аларның барчасы бүгенге көнгә зур түрәләр, булдыклы эшмәкәрләр. Тапшырыбыз герое кебек үк җитди уңышларга ирешкән һәм шул ук вакытта шаян һәм шукта мөхтәрәм кешеләр. Нияз безнең арада иң беренче булып улавил ветер перемен. Яңалыкны ул тиз сизә. Аның вот этот внутренний интуиция, внутренняя вот этот, значит, подкованность, аның ул кая, где можно заработать, где можно, значит, приложить свои усилия, ул аны Нияз беренчеләрдән булып аны сизеп ала и шул направлениедә эшли. Бу дөньяның бөтен шатлыкларын бергә бүлик якын дус белән. Кыен булса инен куя белгән, дусларым бар шуны мин беләм. Эштән икегә күчергә теләк белдереп дәвам итсәк, мавыктыргыч хоккей кысаларында геройыбызның оныклар арасында 2 спортка мөкиббән булган батыр егет һәм 2 гүзәл бию һәм гимнастиканы үзеткән кызлары да барлыгын күзәтәбез. Һәм бер килен белән бер кияүдә тулландыра зур тату гаиләне. Әберлегә килгәндә 21-не дә искә алмый һич мөмкин түгел бүген. Моннан күп еллар элек Нияз әфәнде ул чагында әле кечкенә генә малай туган як басуларыннан букет буларак җыеп әнисенә бүләк иткән чәчкәләрнең саны нәкъ менә 21 булган икән. Олуг гомер бәйрәм уңаеннан геройыбызны хөрмәтләп, аны дөньяга тудырган әнисен дә зурлап искә алып, махсус шигырь дә бүләк ителгәненә. Юбилярның талантлы якташы тарафыннан. Әлеге ихластан язылган иҗат җимеше һәммәбезгә яраткан әниләребезне искә алырга ярдәм итеп, зур сәхнәләрдән экраннар аша бар дөньяга яңгырарга лаеклы дип табылды безнең тарафтан. Ә шигырьне бүген авторның үзе үк юбиляр героебыз янәшәсендә башкаруында тыңлыйбыз хәзер. Исеңдәмәни, чәчәк җыйдым сиңа, эзләп йөреп төрлесен, 21 булды. 21 төрле, кабатлансын шунда ник берсе. Син аларны кулга алдың әни, тәгәрәдә шатлык яшьләрен. Шуннан соң да әни җаным менә күпме еллар инде яшәлде. Тапшырыбыз ахырында тагы бер кызыклы күзәтү дуслар. Моннан 20 ел элек бүгенге тапшыру герое бәхетле булу серләрен җиткергән иде безгә. Аллаға шөкер, мин язмыз белән канәгать. Чөнки минем дусларым бар, туганнарым бар янымда. Яңа ел алып килсен иде. Һәрбер кешегә дә бик матур көннәр, матур тормышлар. Без ачыклаганча, бүгенге көндә дә үзгәрмәгән аның бу хактагы фикерләре. Алар бары тик тулыланган, байытылган, яңа гына дөнья күргән. Үзе хакындагы китапта тапшыру герое булайрак язып җиткергән безгә. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Бәхетле булу өчен ирад беренчедән һөнәрле, икенчедән укымышлы булырга тиеш. Шуның өстенә яраткан эше, гаиләсе, балалары булу шарт. Шул вакытта ул үзе дә, гаиләсе дә бәхетле була ди герой. Исәнлек, саулык, кабатланмас матур бүгенге көн һәм уңышлы, бәхетле, якты ямлы киләчәкләп калыйк күркәм юбилярга. Мин күрсәтәсем килә үземнең йөргән юлларымны, илләрне гизеп, эзләп матурлыкларны үзебезнең халкыбызга калдырырга, яшьләргә күрсәтергә, ничек матур юллардан барырга, укырга, профессияларга. Менә шуларны мин күрсәтәсем килә яшьләргә. Biz көчле халык, татар халкы, нигезле халык, укымышлы халык электән үк. Шушы урында тамашачым сезнең белән дә хушлашып торам бүгенгә. Тимер сыйыр уйлап табучы авыл егете, Габгади комбайнердан Рәсәйнең мактаулы машина төзүчесе, Татарстанны хөрмәт итеп туган җирен, саф һавалы ямлы табигатен яратып яшәүче атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, дөрес туклануны һәм спортны хуп күреп гомер итүче, көрәшче чемпион һәм батыр татар улы,
тырыш уңган булган һәм шул сәбәпле зур уңышларга да дучар булган эшмәкәр милләттәшебез хакындагы мавыктыргыч телевизион хикәя сезнең күңелләрегезгә дә хуш килгәндер дигән өметле теләктә калабыз. Һәм яңа, кызыклы, сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройларга таба юлларын да алабыз. Бүген үк дуслар. Хәзергә без монда машинада кемнәрдер үз техникасы белән эш итәләр.